Şengirlidir balasın uyattırgan, elde yari dostları var көңілні yuvattırgan. Озилә Закировага татар кызы конкурсында чыгыш ясау өчен шактый әзерләнергә туры килә. Ул матур итеп җыр башкару, үзенең турында сөйләү, бәйге шарты буенча татар халык ризыгы пешереп алып килү. Зей басуында үскән икмәктән авыз итегез әле. Кадер мәктәбендә укучы Әхмәт авылыннан булган Азиләгә конкурска әзерләнергә сыйныф җитәкчесе, әнисе һәм башкалар булышлык итә. Бу бәйгегә без бик тырышып, барлык көчебезне куеп әзерләндек. Кадер мәктәбеннән Лейсән Камиловна, Гөлия Рәисовна һәм әнисе Гөлназ Фуатовна белән берлектә. Азилә бәйге барышында каушамады диярлек, ул үзен иркен, гадәти тотты. Гомумән, бәйгедә катнашучы кызларның берсен алып, икенчесен куярлык түгел. Мин үзем пешердем. Әлбәттә инде миңа әни булышты әзрәк. Һәм без инде эшпишмак пешердек. Мин бәйгегә халык җыры Караужа авылы киен алып килдем. Бу минем өчен бик зур сынау. Чөнки телебезне белергә без телебезне белергә тиеш, тарихыбызны, мәдәниятебезне. Татар кызы конкурсы 16 мартта Ринат Фәрдиев исемендәге татар гимназиясендә узды. Анда район шәһәрдән 14 кыз көч сынады. Безнең чараның төп максаты укучыларның талантларын барлау һәм аны үстерү өстендә эш алып бару. Шулай ук үзебезнең милләтебезне югарыга кую ягыннан каралган. Катнашучыларның телебез, үткәнебезне, юла гадәтләрен белүләре, аш-суга оста булулары зарур. Бәйге республикада игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы шигары астында узды. Конкурс нәтиҗәләре буенча Азилә Закирова җиңүче, гимназиядан Алевтина Кузьмина белән 4нче мәктәптән Әлфия Сираева 2нче, 6нчы мәктәптән Фәридә Хәсәнова белән Шипкәдән Изирә Гомәрова 3нче призлы урын алды. Калган катнашучылар төрле номинацияләрдә җиңү яулады. Рәзимә Кашапова, Илия Казамарова, Зәй хәбәрләре.